Мен якынча алганда 5 ел элек мен 80 килограмм идим. Һәм инде Аллага шөкер 23, хәтта бер вакыт караганда 25 килога ябыктым. Сәламәтлеккә зыян килмиме соң шулай тиз арада ябылу? Аллага шөкер минем ябыгу вакытым ул 2 айга якын булды. Һәм минем организмга гомумән алганда үземә бернинди зарары да булмады, чөнки дөрес ябыга белү кирәк. Ниндидер бүгенге көндә кибеттә һәм аптекада, даруханада булган күп кенә анда үләннәр, ниндидер теге шәйләр эчеп, үзегезнең организмыгызга зарар китерү шул иң куркыныч әйберләрнең берсе. Ә сез кайчан үзегезгә максат куйдыгыз ябыгырга дип? Таза вакытларга килгәндә мин сезгә рөхсәт итсәгез кичкенә чагымнан алып әйтеп китәсем килә. Мин тудым гади бала булып Башкортстан Республикасының Стәрлетамак шәһәрендә. Һәм әти, әниләрем минем икесе дә теге таза, анда 150-200 килограммлык кешеләр түгел, гади кешеләр. Һәм бала чактагы фотоларга мәсәлән игътибар итсәк, мин хәтта үземне ябык дип әйтер идем. Ничә килограмм монда сез? Һәм сезгә ничә яшь монда? Монда инде ничә килограмм булуымны мин һич тә әйтә алмыйм, чөнки ул вакытта инде мин бүгенге көнгә кебек һәр көнне яисә атнага бер тапкыр булса да весага басып карамаганмын дип уйлыйм. Бу вакытта инде миңа мәктәпкә төшмәгәнче бер шул 5-6 яшь булгандыр. Озын буйлы кыз идем мин һәрвакыт. Һәм бу вакытта гади бала. Бу процесс хәзер инде мин анализ ясыйм. Үземнең тормышыма, бала чагыма бу процесс 1-нче сыйныфтан алып башланды. Мин 6 яшьтә мәктәпкә төштем, 7 тулмаган иде. Һәм мин башка балаларга караганда тазарак идем. Озын буй һәм инде урысча әйтмешле лишний вес. Артык булу. Һәм бала чактагы бuna хатирәләрне бүгенге көндә дә хәтерлим, ислим. Һәм кадерле тамашачылар, сез дә кайсы бер кешеләр кем менә ябыгырга тели, үзегезне шулай хис иткәнсегез дип уйлыйм. Чөнки бәләкәй чакта урысча әйтмешле күп балаларны, таза балаларны обзывать итә башлыйлар. Һәм баланың күңеленә бу психологически бик авыр була. Аңа ямьсез сүзләр әйтәләр. Ул ниндидер хәтта изгойга әйләнә башлый. Мин инде мәктәптә укыганда бик яхшы укыдым һәм үземә бер юл ачтым активист буларак. Һәм бүгенге көндә уйлыйм, менә шушы үземнең актив булганым аркасында гына мин үземнең күңелемдәге булган шушы гомумән алганда инде яшәүгә ямьне, матурлыкны югалтмаганмын. Күп балалар нәрсә эшли башлыйлар? Алар күбрәк ашый башлыйлар, күбрәк ниндидер начар хисләргә биреләләр. Һәм минем бүгенге көндә мин марафоннар алып барам ябыгу буенча, хәтта 150-200 килограммлык балалар бар. Менә уйлап карагыз, кичкенә чакта бу никадәр авыр балага. Һәм аннары инде мәктәптә укыганда, 1-нче сыйныфтан соң мин бик таза бала идем. 11-нче сыйныфка кадәр, менә бу минем фотом 10-нчы, 11-нче сыйныфлар. Мин һәрвакыт актив идем. Минем Башкортстанда әти-әниләремдә калган әллә күпме меңләгән менә шундый дипломнар, грамоталар, һәрвакытта диярлек 1-нче урыннар, гран-прилар иде. Монда минем инде укытучым белән төшкән фотом, татар теле укытучысым, иң яраткан укытучым. Бу фотода минем картәтием, дәвәтием, безнеңчә әйткәнчә бабам. Кыз бала ул хатын кыз буларак ачыла башлый. Һәм аңа ниндидер теге романтик булган хисләр кирәк. 1-нче мәхәббәт, әлбәттә, кадерле дуслар. Һәм миңа читен иде, миңа авыр иде, чөнки башка минем иптәш кызларым, мәсәлән, каядыр кинога баралар, бергә йөриләр. Мин дә әлбәттә алар белән йөрим, ләкин күңелемдә барыбер ниндидер авырлык бар иде. Ни өчен мин башка кешеләр кебек түгел? Ничә яшьтә сез ябыгырга уйладыгыз? Минем ябыгым 1-нче тапкыр ул 10-нчы сыйныфта булды. Менә бу фотодан соң берничә вакыт үткәч инде. Ләкин мин анда бер 10 килограммга ябыктым да. Һәм яңадан берничә вакыттан соң, ярты елдан соң моңа караганда да күбрәк вес җыйдым. Сез менә бу фотода ничә килограмм? Бу фотода мин 80-нән хәтта артканмындыр. Менә сез 80 килограмм ничә яшь иде сезгә бу вакытта? Бу вакытта бу куркыныч хәл, бу вакытта миңа 19 яшь иде. Хәзер сезгә ничә яшь?
Бүгүнкү күндө миңа яңараак гана октябрда 24 туулда. Менә 24 яшьтә сез ничә килограмм инде хәзер? 50-60 ничә килограмм? Минем килограмм әйтерлек инде үзгәреп тора, ул 2-3 килограмм. Мәсәлән, җәй вакытларында мин инде 54-55 хәтта төшәм, чөнки бик күп физик эштә була. Бүгенге көндә мәсәлән мин 57 килограмм. Ничек дөрес итеп ябыгырга? Дөрес ябыгу иң беренче чиратта ул сезнең башыгызда. Чөнки күп кешеләр менә бу фотода да мин ябыктым 10 килограммга һәм моңардан да күбрәк җыйдым. Хәтта 80ннән артык барып җиттем. Күп кешеләр 10 килограммга ябыга, аннары инде 20-30ны җыя. Һәм бу куркыныч хәл. Бернинди дә шәйләр, дарулар, анда ниндидер теге мөгъҗизә булган таблеткалар юк, дуслар. Бүтән нәрсә сездән тора. Иң беренче чиратта ул хәтта спорт түгел, ул ашау. Яисә дөрес туклану. Шуңа күрә бүгенге көндә миңа әйтәләр, син диетада утырасың дип. Мин диетада утырмыйм. Мин теләсә нәрсә ашый алам, ләкин мин дөрес тукланам. Ничек дөрес тукланырга? Мәсәлән, иртән сез күп кеше тора да нәрсә эшли? Иртәнге ашны ашамый. Шулаймы? Ә монда инде иртән тордыгыз һәм минем фикеремчә 1 стакан яисә 2 стакан бүлмәдәге булган суны эчәсез һәм аңардан соң ярты сәгатьтән соң гына ашый башлыйсыз. Менә шушы ярты сәгать булырга тиеш, яисә бик ашыксагыз, хотя бы әйтик инде 20 минут сезнең организм уянырга тиеш. Ул эшли башларга тиеш. Ә без кайсы вакытны торабыз да һәм ашый башлыйбыз күп итеп. Һәм шуңардан бик күп ашыйбыз. Аннары, мәсәлән, иртән мин ашарга сезгә киңәш итәр идем. Безнең шундый специфик бар дөрес туклануда. Углеводы, белки һәм жиры дибез. Иртән углевод ашарга кирәк. Яисә ботка. Безнең җир йөзебездә әллә күпме боткалар бар. Ул безнең карабодай боткасы булсын. Менә ботканы сөт белән ашасаң тазарасың дип әйтәләр. Дөресме ул? Монда әлбәттә карарга кирәк. Күпме сөт саласыз? Мәсәлән, әгәр дә сез бик тиз ябарга телисез дигән, бит менә 2 айда 23 килограмм. Әлбәттә мин монда сөттән, тоздан, шикәрдән, балдан, менә кайсы бер теге ботка пешергәндә кайбер хәтта шикәр салалар. Булардан һәммәсеннән дә сезгә юк, алып ташларга кирәк буларны. Чөнки бу вакытта әгәр дә сез аз гына булса да салсагыз шикәр, тоз һәм анда сөт мәсәлән, сез озак ябыгачаксыз. Икмәк иң зарар әйбер дип шутлана, ничек кенә ул теге тәмле булмасын, изге азык булмасын, бүтән булган безнең татар ашлары, өчпочмаклар һәм башлалар. Иң булардан да куркыныч әйбер һәм туздан да иң куркыныч әйбер ул шикәр. Һәм шулай менә бит белгечләр әйтәләр, 3 сәгать сайын, әмма аз-аз гына ашарга кирәк дип. Сез Мин дә шундый киңәш итәм, 2 сәгать ярым, 3 яисә иң күбендә 4 сәгать менә сезгә аз-азлап кына тукланырга кирәк. Һәм кичке аш сез йоклар алдыннан 4 сәгать калырга тиеш. Чөнки сез шундый менә һәм спортны кушсагыз монда бигрәк тә шәп булачак. Шул вакытта гына шундый нәтиҗәләргә ирешеп була, дуслар. Шулай менә бездә хәзер күп кенә акчалар сарыф итәләр, күп кенә инде исемнәр белән әйтмәк оешмалар. Әйдәгез, килегез дә, күп кенә акча түләгез дә, без сезне бер ай эчендә комплекслы ябыктырабыз дип әйтәләр. Менә шушындый оешмаларга ышанырга кирәкме, ничек уйлыйсыз? Бигрәк тә хатын-кызларга тиз ябыгарга уйлаганнарга, без кешеләр шулай яратылган, безгә тиз кирәк. Ниндидер чылчок һәм булды. Беләсезме, тормышта андый мөгъҗизәләр булмый. Бу барысы да сездән тора. Хәзер бүгенге заманда бу бигрәк тә модага кирип китте ябыгу. Бөтенесенең шундый теге спорт юнәлешендә буласы килә. Бөтенесе диярлек хәзер фитнес-клубта яталар. Ләкин дуслар, бу бит сезнең иң беренче чиратта тышкы кыяфәт кенә түгел, сезнең сәламәтлегегез. Андагы булган шушы даруларны, ичимлекләрне, шәйләрне, үләннәрне ичеп, сез күпме зарар китерәсез. Һәм модага кирип китте ни өчен? Чөнки акыллы кешеләр килеп чыкты һәм булар сезнең акчаларыгызда байыйлар. Алар сезнең акчаларга менә шушы булган әйберләрне сатып аласыз һәм шушы кешеләрне байытасыз. Һәм шул ук чиратта параллельно дип әйтик, сез үзегезнең организмыгызга күпме зарар китерәсез. Зөлфирә ханым, әйдәгез, безнең сөйләшүне йомгаклап киңәш бирсәгез иде ябыгырга теләүче гүзәл ханымнарга, кызларга.
Бүтін болған ол хатын қызмы, иратмы, ябығырға тілеушілерге мен шундай кеңеш бересім келе. Қадірлі достар, сіз өзіңіз шул қадар бик нық тілесеңіз генә мұны булдырып була. Урысча әйтмешле, все в ваших руках. Барысы да сезнең кулда. Һәм әлбәттә ябыккач сез моны ташламагыз. Бу сезнең урысча әйтмешле стиль жизньга әйләнергә тиеш. Көндәлек мин инде Аллага шөкер, менә фотода да күренә, 5 ел буена минем весым кире кайтмады. Һәм бу минем өчен бик зур шатлык. Һәм әлбәттә спорт, мин ябыккан вакытта да көндә йөгермәсәгез дә, фитнеска бармасагыз да, урысча әйтмешле хотя бы атларга кирәк. Көненә 10,000 адым. Йокларга ятыр алдыннан мин телефонны ачам да һәм карыйм. Бүген мин 7,000 адым ясаган. Мин Зөлфирә, бу аз. Әйдә, кичке ашны мин ашыйм да, мәсәлән, 6-да 7-дә һәм чыгып китәм атларга. Йөгермәсәм дә, фитнеска мәсәлән, кайсы вакытны барып булмый. Aylarda vəqdələr birişkən idik canım, yaratışı, kişirüşü, əldesin var canlarım. Aylarda vəqdələr birişkən idik canım, yaratışı, kişirüşü, əldesin